Ромео һәм Джульетта ул инде мәңгелек мәхәббәт тарихы. Классик әсәр ул гел актуаль, уны касан гына куймаһаң да. Төп рольләрнең берсен, ягъни инде Джульеттаны безнең Розана башкара. Һәм миңа калса, әлеге роль күп кенә актрисаларның хыялыдыр. Шушы кастинг үткәч, әйткәч, миңа менә син Джульетта буласың дип, мин инде әлбәттә сөендем дә, көендем дә. Нинди зур җаваплылык. Нинди зур җаваплылык, әлбәттә. Сезнең күңелегездә булган Джульетта образы белән режиссерның карашы туры килдеме? Менә миңа гомумән Джульеттаның шушы спектакльдә үсеше ошый. Менә мондый популяр әсәр сезне куркытмадымы? Башкортстанда ла ондай проблема бар, калган республикаларда ла. Барлык милли театрларда бар, әлбәттә бар. Үзеңдеке үзеңә якынрак. Гадәттә, нинди дә булса, яңа пьесага алынгач, сез инде башка режиссерлар тарафыннан куелган спектакльләрне карыйсызмы? Әллә инде бу комачаулыймы сезгә? Драматургия ысынлап та күбрәк ирдәргә язылган. Гел хатын-кызлар шуга рольләрдән гел мәхрүм калган һәм була бит инде. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тик Ромео һәм Джульетта кыйссасыннан аянычлы кыйсса булмас бу дөньяда. Шекспирның әлеге әсәрен барыбыз да яхшы беләбез. Һәм тиздән ул Корея театр сәхнәсендә куелачак. Яңа куелыш кайсы ягы белән шаккатырыр? Әңгәмә барышында ачыкларбыз. Тапшыруыбызның кунаклары спектакльнең режиссеры Илсур Казакбаев һәм Джульетта ролен башкаручы актриса Розанна Хәбибуллина. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Шакырганыгыз өчен рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-800-532-55. Хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезгә күчкәнче, башта инде тамашачыларыбыз хузурына сезнең хакта белешмәдә тәкъдим итеп үтәсебез килә, бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Студиябызның бүгенге кунагы Ромео һәм Джульеттаны сәхнәләштерүче Илсур Казакбаев 2007 елда Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлый. Соңрак белем алуын ГИТИСта дәвам итә. Егетне баштан ук өметле, киң кырлы, үз эшенең остасы буларак бәялиләр. Шәйхзада Бабич исемендәге Башкортстанның республика премиясенә ия булуы да моны дәлиллидер. Илсур Казакбаев иҗат юлын Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында актер сыйфатында башлап җибәрә. Оригиналь, кабатланмас образларны жанландыра. Соңрак режиссер эшчәнлегенә күчә. Аның саллы иҗат җимешләрен бүген әллә ничә театрның репертуарларында күрергә була. Икенче кунагыбыз Розанна Хәбибуллина, Свердлов өлкәсе кызы. Татарстаннан читтә үссә дә, күңелендә телебезгә, милли мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияли алган ул. Башта Казан театр училищесын, соңрак Мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. 2015 елдан бирле Яшь тамашачы театрында хезмәт куя. Хөрмәтле кунакларыбызны студиябездә күрүебезгә чиксез шатбыз. Ромео һәм Джульетта ул инде мәңгелек мәхәббәт тарихы. Һәм әйтергә кирәк, ул инде моңсу тарих. Һәм шулай булуына да карамастан, ул инде күп кенә тамашачыларны үзенә гашыйк итә һәм гашыйк итәчәк тә әле. Тагын шунысын да әйтергә кирәк, күп кенә тамашачы әлеге әсәрне инде төрлечә кабул итә. Һәркемнең үз карашы бар, үзенең фикерләве бар дигәндәй. Илсур әфәнде, белүемчә инде әлеге әсәргә алыну, аны инде нәкъ менә Корея театрында кую бу инде сезнең белән эшләнелде. Ни өчен нәкъ менә әлеге театрга тукталдыгыз? Беренчедән мин бу театрда моны әйтеп үтте, үзенчә эшләп киттем бит инде һәм бу сезнең икенче эшегез. Икенче эшебез һәм шунда моны актерларман эшләгән сакта ул бит инде бер генә сәбәп булмай, ул берничә сәбәптән һинең тәкъдимең тора актерлардан был театрга, нәкъ шу театрга репертуарына тап килүеннән һәм һине материал кызык торамы, юкмы? Шуннан ошо сәбәпләрдән
килеп, мин тәкъдим яһаным һәм директор менән ул вакытта Гүзәл Рамзелевна ине ошайтып һөйләшүләр башлагайнык. Шуннан Луиза Николаевна килгәс, был тәкъдим шулай ук хупланды һәм бына ниһаять быел тормышка ашырып киләбез инде моны. Алла бирһә, берничә көндән премьера. Бына шундай сәбәптәр инде, әлеге пьесаның ниндәйдер идеяһына килгәндә инде миңа калһа классик әсәр ул гел актуаль, уны касан гына куймаһаң да ниндәйдер яңы уның шундай яктарын күрәң, уга яңынан карап була һәм һәрбер буын безгә хәтлемдә без һәм безнең вакытта замандашларыбыз бездән һуң да улар үзләренә кызыклы акценттар яһап ошо әсәрдә ниндәйдер тамашасыга замандаш спектакль булдырырдар һәм булдырасаклар. Менә шуннан да әсәрнең тарихына күз салсак, ул инде 16-нчы гасырда язылган. Менә шулай да шул замандагы кешеләрдә булган хисләр бүген дә саклана дип әйтеп буламы? Менә шул вакыт аралыгында кешелек дөньясында ниндидер үзгәрешләр бармы? Кешелек дөньяһында үзгәрешләр бардыр, кешенең үзендә үзгәрешләр әз. Шуга ла ул классик әсәр гел актуаль булып кала. Без үзебез шулай ук яратабыз, ниндәйдер курку хисләре, нәфрәт хисләре кисерәбез һәм бу яһәттән әлбиттә иң тәүсиратта кеше үзгәрмәгән. Миңа калһа был бәлки бында яхшы яктары ла бардыр, шулай ук насар яктары бар кешенең үзгәрмәвендә, гомумән үзгәрмәвендә, чөнки Капулетти менән Монтекиларның ызгышуы шулай ук һәр вакыттагысы актуаль. Кешенең бер андый каршылыклар бар буласак та һәм ир менән катын арасындагы мөхәббәт тойгыһы, хистәр ялкыны әлбиттә ул шулай ук бар һәм был буласак. Шуга бында шул ике тема әлбиттә бынан тыш калган темалар да бар, ләкин был төп идеялар һәм нисек әлеге вакытта нимә үзгәргән кешелектә, шуга улар әлбиттә актуаль. Һәм төп рольләрнең берсен, ягъни инде Джульеттаны безнең Розаны башкара. Һәм миңа калса, әлеге роль күп кенә актрисаларның хыялыдыр. Һәм Розанова әлеге бәхеттәдер. Менә нинди эзләнүләр алып барды? Эзләнүләр беренчедән мин әсәр белән театр училищесында укыганда танышкан идем. Андан соң укыдым, оныттым. Хәзер инде читкалар башлангач, кастинглар үткәч, безнең режиссерыбыз үзенчәлекле, бик кызык режиссер. Аның әле кастинглар үтәсе бар. Шушы кастинг үткәч, әйткәч, менә син Джульетта буласың дип, мин инде әлбәттә сөендем дә, көендем дә. Нинди зур җаваплылык, әлбәттә. Эзләнүләр әлбәттә роль өстендә булды. Төрле фильмнар каралынды. Мин Ромео һәм Джульетта фильмында спектаклендә гомумән карамадым, дөресен әйтәм. Аеруча ниндидер менә шушы спектакльгә туры килә торган фильмнар карадым. Менә режиссер киңәшткән фильмнарны, спектакльләрне карадык инде без. Гомумән мин генә түгел, барлык артистлар. Режиссер белән бергә эшләнде безнең шушы спектаклебез. Менә шулай да сезнең күңелегездә булган Джульетта образы белән режиссерның карашы туры килдеме? Минем өчен Джульетта ул саф, чиста күңелле, тыйнак, һәм ул дөрестән дә шундый әсәр буенча. Ләкин менә Ромеоны очраткач, аның характеры тулысынча үзгәрә. Ул хәтта шушы мәхәббәт өчен яраткан әтиәнисенә каршы дәшә. Аларга әйтмичә генә кияүгә чыга һәм кызганычка каршы ахырдан инде үзенә кул сала. Джульетта, миңа гомумән Джульеттаның шушы спектакльдә үсеше ошый. Ул нинди тыйнак, саф, чиста күңелле кыз, ахырдан ул шундый менә көчле Джульетта булып кала. Аңлашылды. Һәм әсәргә әйләнеп кайтсак, бу бит инде шактый тапталган әсәр дип әйтергә кирәк. Аның буенча инде күп кенә спектакльләр дә куелды, күп кенә фильмнар да төшерелде. Менә мондый популяр әсәр сезне куркытмадымы?
Юк инде, алаңгас куркытмагандыр инде. Юк, әлбәттә, һәрбер әсәрде алганда куркыта, чөнки һин уның бер яктан ниндәйдер кимәлдә күзаллайың, чөнки һиңа шулай ук декорацияны рәссам менән уйлаганда, костюмдарды, музыка, хореография турында һин әлбәттә нимәләр хакында күзаллайың. Ләкин пьесаны репетировать итәгән осорда бит инде күп үзгәрештәр була. Ул үзгәрештәр һинең ниндәйдер сәхнәле карайһың, кайсы бер һинең үзеңнең идеяларың һиңа охшап китмәй, шуга карата үзгәртәң. Шуннан дөньяла төрле хәлләр була бит инде. Ул яктан да нимәлер бер яктан актуальлаша, икенче яктан киресенчә икенче планга күсә. Шуннан шулай ук постановочный группалы мин генә түгел бит инде. Калган рәссам, художник, по свету, хореограф, композитор, улар да бар, актерлар үзләре бит инде. Улар шулай ук төп постановочный группаның төп бер өлеше бит инде. Әлбәттә, улар ягынан да төрле тәкъдимдәр була һәм һин ул тәкъдимдәрне үзеңдә алып, кайһымлар менән килешәң, кайһымлар менән һин уйлайың, нимәләр үзеңдән сыгып камиллаштырып ибәрәһең һәм был яһәттән әлбәттә ул тере процесс һәм ул процессты теге ниндәйдер булган бер трафарет менән генә эшләп булмай, ул һинең насколько гына башыңда теге әзер булуына карамастан, әлбәттә үзгәрештәр була һәм булырга тиеш тә. Һәм шулай ук һәрбер тамашачының, һәрбер буындың үзенең Ромео һәм Джульетта һәм ул һәрбер каланың да дип әйтергә була. Будан мәсәлән, әлбәттә киләләр, карайдар, кемгәлер охшай, кемгәлер охшамай. Ул шулай ук табигый процесс һәм был яһәттән ысынлап та кешеләр ниндәйдер икенче театрларга барып карарга, шул ук фильмдар менән сагыштырып карау теге возможности булса, ул әлбәттә яхшы гына. Чөнки кеше укып, үзе кызыксынып, үзенең ниндәйдер фикере табып, был әсәргә булса тагы ла яхшырак. Шуга миңа калса куркырга әсәрдә хайлаганда курку хисе менән нисектер килһәң, был хайлау процессына улны гел юк баны куймайым уңнан дип, акасан вакыт үтә, гомер үтә, тизрәк шулай ук күңелдә хыял кала. Джульетта бит инде ул тоже менә әле генә бар, һиңа уже 35-40 һәм всё, һин уже Джульетта түгел. Ромеоларга ла килгәндә шулай. Снап та кызу сагында хугып каралырга кирәк. Идея бар икән, чөнки үземдә лә булганы бар, ниндәйдер пьеса менән уйлап эш итәң дә, шуннан ниндәйдер сәбәпләр аркасында улга бына әле үк тотынмаһаң, бераздан һавынаң һәм ул һиңа снапта кызык түгел. Пьеса, уның ниндәйдер идеялары, үзең һавыну ниндәйдер тойгыга кисергәс, кире алынга килмәй. Менә гадәттә нинди дә булса, яңа пьесага алынгач, сез инде башка режиссерлар тарафыннан куелган спектакльләрне карыйсызмы? Әллә инде бу комачаулыймы сезгә? Юк, камасауламай, карайым. Ул инде киресенчә ярдәм итәме? Үз фикерегезне, үз карашыгызны булдыруда. Һинең дә үзеңнең фикереңдә нимәләр менән килешәң, кайсы сакта киресенчә менә буларда булманы, миндә бар кебек тоела. Шуга бу яһәттән мин нисектер карарга куркмайым мондай әйберләрдә. Исламда кемдер әйтә, күбрәк актерлар әйтә инде, мин менә карамайм, чөнки миңа үземнең образымды булдырырга бу нисектер ярдәм итә. Миңа калса, бу хүзләрдә ниндәйдер дөрестлек бар, теге нисек әйтергә, миңа калса мин теге нисектер бына Һин уны бына карадым да, ошо сәхнәне ошонда алып килеп куйдым дигән һүз түгел бит инде. Уны, улай как-то бигрәк глупо, улай эшләүе барыбер. Нисек тә барыбер уны бит инде һиннән башка гына калган кешеләр дә карай бит инде. Шуга әлбәттә был яһәттән һин уны ниндәдер
общеобразовательных целях барып карайың. Һәм унан тыш бер мәсәлән Ромео и Джульетта гына фильмын я спектаклен карамайың. Эргәһендә нимә һине ошо тема менән ниндәйдер попутный темалар кызыксындыру ягынан икенче спектакльдер, фильмдар я булмаһа ниндәйдер теге әдәбият укыйһың бит инде. Шуга был шундай теге процесс нимә кайда ярдәм итә, кайдан ниндәй идея тугрын ысынлап та белмәйң, шуга эзләнәң, төрле сыгынактарда эзләнәң, төрле нәмә карайһың, кешеләр белән аралашаһың, нимә улар бу вакытта уйлай, ошо әсәр хакында ниндәйрәк уларның кисерештәре кемгәлер бына нык охшамаһа ла хатта әсәр, уның нык теге ничек әйтергә обоснованный ответ кайсак бик ярдәм итә. Чөнки ул шундай критический буга карай, һәм мин уйлыйм, ысынлап та бу кешеләр ниндәйдер хак күзләре бар, теге юк, миңа охшамандыгына тигән түгел, моны аңлатып биреп, үзенең сәбәпләрен әйтеп, шул яктан был да хатта ярдәм. Аңлашылды фикрегез. Рузанага әйләнеп айтсак, әйтеп беттек бит инде бу шактый характерлы, кыю роль дип. Менә әлеге роль өстендә эшләгәндә авырлыклар белән очрашырга туры киләме? Әллә инде барсы да җиңел генә барамы? Әлбәттә, инде спектакль чыгарсаң да авырлыклар туа. Бу инде Ромео и Джульеттаны чыгарганнан да әлбәттә инде авырлыклар туды. Мәсәлән, Шекспир безгә шигъри һәм Менә шул ягы бар. Шул ягы бар бит инде безнең. Менә мин бу әйбер белән беренче тапкыр очрашам. Безнең анда спектакль бар, ләкин ул спектакльдә мин юк. Менә минем өчен бу авырлык дип әйтмәс идем, ниндидер яңалык булды. Һәм эзләнүләр әле бара, әле бит премьерага вакыт бар. Бер көн булса да әзерлек гомумән барачак. Вот. Аңлашылды. Менә чыннан да безне инде Ромео һәм Джульетта татар телендә көтә. Гадәттә бит инде татар халкы татар теленә тәрҗемә ителгән әсәрләрне классиканы дип әйтик, ничектер кабул итеп бетерми кебек, сакчыл карый. Менә ничек уйлыйсыз? Менә әлеге спектакльне тамашачы кабул итәр микән? Ну, нисек ул гел ундай теге. Ул проблема бар, проблема бар, ул проблема бар, уга нык игътибар итеп тә булмай, һәм игътибар итмәенсә калдырып булмай, бу ниндәйдер нисектергә ниндәйдер общий проблема, чөнки менә Башкортстанда ондай проблема бар, калган республикаларда ла, барлык милли театрларда бар, әлбәттә бар. Үзеңдеке үзеңә якынрак. Ләкин шул ук җәһәттән бындай классиканы алып, уның менән эшләү, ул барыбер миңа калһа актерларга яңа үсеш юлы. Укып белеп кенә теге Рузана әйтмешләй, укыным да оныттым бит инде. Күп осракта шулай ысынлап та. Һин укыйың да һәм я булмаһа студент елдарында гына укып ниндәйдер өдөктәрдә уйнап карау бәхете тие. Шуга ундай рольдар бит инде ысынлап та һирәк. Катын-кыз тормышына актриса буларак килгәндә, был бигрәк шулай, драматургия ысынлап та күбрәк ирдәргә язылган. Гел катын-кызлар шуга рольдардан гел мәхрүм калган һәм була бит инде. Шул җәһәттән дә булһа миңа калһа уйнатырга кирәк. Ул тамашасы, әлбәттә, тамашасының һөюе, спектакльдә кирип караһалар, ул әлбәттә бәхет, уңышлы баруы, әлбәттә теге һиңа күңелеңә хуш килә. Ләкин театр уның ничек әйтергә, билетты һатып кына һәм акса эшләү уның өчен төп максаты түгел. Гомумән ул театрның максаты түгел. Исен әйткәндә, ул театр үзенең теге иң асылында ул гел ниндәйдер кимәлдә убыточное производство. Ул икенче уның бар нәмәһе, ниндәйдер мөһим миссияһы. Һәм шулай ук әлбәттә актерларга үдегездә әйттегез бит инде, үсү җәһәтеннән һәм
ул Шекспир үзенең планкаһын куйган. Бед Гомумән театр эчендә бу Әйе. дәрәҗә шулай бит? Әйе, дәрәҗә бед уга ынтылып карайбыз һәм ошо ынтылуда ла ниндәйдер безгә карата һәйбәт, матур бер ниндәйдер попытка, русча әйткәндә. Фикрегез аңлашылды. Менә әле кичә генә дә сез әлеге спектакльгә багышланган матбугат конференциясендә катнаштыгыз һәм әлеге фикерләрне җиткердегез. Хәзер әйдәгез сюжет аша әлеге фикерләрегезне дә тыңлап үтик әле. Игътибар экранга. Төп геройлар хакында тагын бер кат сөйләшик. Мисал өчен Джульетта. Матбугат конференциясендә төп героиняларның икәү булуы хакында сер шишелде. Икенче Джульетта ролен Алия Фәйзиева башкара. Бер Ромеода ике Джульетта, бер яктан бәхет, икенче яктан аның авыр яклары да бар, чөнки пластик күренешләр, хореография күренешләре бик күп бу спектакльдә. Һәм сиңа ул әйберләрне башта бер Джульетта белән өйрәнергә кирәк, аннары икенчесе белән, һәм алар икесе дә ике төрле, һәм аларның икесенә дә яраклашырга кирәк, аларның икесен дә яратырга кирәк. Менә ул яктан бәлки авыррактыр. Болай, әлбәттә, икесе дә ике төрле, ләкин икесе белән дә уйнавы җиңел һәм рәхәт. Хәтерләсәгез, Ромео белән Джульетта пьесада яшүсмерләр буларак сурәтләнә. Кавыша алмау хәсрәтен күтәрә алмаган егет үз-үзенә кул салса, кыз кайгысына чыдый алмый вафат була. Журналистларны бер сорау борчыды. Бу яшь буын өчен начар мисал булмасмы? Dünya olsa her bir bağlanın üzerinden kiler hamiyle terbiyeden de kilerin bitesi kilerin. Elbette bizim maksatımız bağlarda aldığı naşarlıkla örüntülür. Dürüst bütün vaziyeti elbette türlü sorular altına getirip koyarız ne? Lakin indi biz bilmiyoruz. Haman sayın indi de bir jiyel evlerlerine bir uydurdurmuyorlar. Şimdi kızın meselelerine bağlamıyız. Biz ise үз чиратыбызда театр коллективына уңышлар, тамашачы белән тулы заллар теләп калабыз. Төп геройларыбызның берсе Булатның да фикрен ишетеп үттек. Рузанна аңа җавап итеп нәрсә әйтер икән? Ничек соң Булат белән уйнаулары? Булат Җайлы гына барамы? Бара, лаваш крае пластикага корылганда да номер рәхәт эшләве. Гомумән Булат кына түгел, барлык артистларыбыз да бик пластичныйлар, шундый бик рәхәтләнеп эшлибез. Хореограф белән дә, режиссер белән дә яратабыз бу спектакльне. Менә ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Һәм без барлык тамашачыларны әлеге спектакльгә чакырып калабыз. Спектакль инде уңышлы булсын, һәр тамашачының күңеленә керсен иде дигән теләктә калабыз. Эшләрегез гөрләп барсын. Саулашабыз. Килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сәнгать ул бар нәрсәдән дә көчлерәк. Ул мәңгелек. Сәнгать безнең юлдашыбыз булсын. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.